Алар 41 елның июнендә өйләнешкәннәр, 11 июнендә. Сөембикә Хайретдинованың әти-әнисе өйләнешеп, берничә ай гына бергә яшәп кала. Гаилә башлыгын сугышка алалар. Кыенга да ләкин җаным, аннан ничек кытылганнарын без ясләп җылатадыр ие. Исән имин кайтып, менә тракторда эшләде аннан соң ул. Әнинең блокнотына язылган 45 елның октябрында, 29 октябрында кайтты дип. 4 жылда, 2 айда 4 көн жүріп қайтты деп жазып қойған. Ұзатып бақсалар қаршында. Сөембикә Хайретдинованың әтисендә ауылдағы башка ир-егетләрне дә татар әйшәсендә яшәүчеләр 1941 елның июнендә нәкъ менә шулай фронтка озатып кала. Солдат буласы егетләр гармун тартып, хатын-кызлар елашып. Нинди теләкләр белән генә озатсалар да, авылдан сугышка киткән 165 кешенең 82-сенә туган якларына кире әйләнеп кайту насыйп булмый. Хәзер яу кырында ятып калганнарның да, исән кайтканнарның да исем фамилияләре яңа стеллага язылган. Кеше бетерсен белсен өчен, үзләренең бабайларын, әтиләрен белсеннәр өчен без аны инде бөтен кешеләрне спискка кертте. Кайтканнарын да, кайтмый калганнарын да. Алар барысы 165 кеше. Аннары безнең тыл ветераннарын аларда керде. Элек авылда Бөек Ватан сугышында катнашучылар истәлегенә һәйкәл булган инде. Әмма анда яу кырында һәлак булган солдатлар исеме генә язылган. Авыл халкы стелланы яңартырга ниятли. Былтыр пандемия кымачаулаган, быел менә майда ниятләрен тормышка ашырганнар. Яңа һәйкәлне тантаналы шартларда ачтылар. Биектау районынан фронтка 16 мең кеше киткән, шуларның 11 меңе сугыш кырларында ятып кала. Бүген җиректә Бөек Ватан сугышының 8 ветераны яши. Безнең күп районнарда һәрбер районның үзенең авылларының булган җегетләре шундый стеллалар куялар. Менә бүген Татайшада җыелсып шундый һәйкәл дип әйтик инде, һәйкәл куйдылар. Ятып калган кешеләргә дуга булып барсын ие. Биектау районынан Рания Абдрахманова, Нәфисә Минәҗева, Александр Лабанов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.